Безнең Мирас журналының август саны табадан төште. Биредә бик күп кызыклы мәкаләләр, материаллар тупланган. Журнал әлбәттә традицион рәвештә Каюм Насыйриның китабы тәрбия хезмәте белән ачылып китә. Шулай Харәс Аюповның шигъри үрнәкләре дә тупланган, шуның белән таныша аласыз. Раил Фәхретдиновның бик кызыклы Казан халкының ханлыгының җире һәм халкы дигән материал аеруча кызыклы тоелырга мөмкин. Алга таба барсак, Леон Хәмидуллинның Әбу Хәсәне Әл-Мәсгуди һәм Булгар татарлар дигән материал. Шулай ук Казан ханлыгы турындагы сәхифә, минем авторлык сәхифәм тәмамлана һәм Ядкәр хан турында соңгы материалны шулай ук укый аласыз. Ядкәр ханның бик кызыклы тәрҗемәи хәлен өч биттә бәян итәргә тырыштым. Сергей Аверкиевның рубрикасын дәвам итәбез. Ул шулай ук берничә сонда чыккан иде, монда да чыгуын дәвам итә. Шундый берничә сонга чыга торган рубрикаларның тагын берсе Атаклы мәдрәсәнең соңгы еллары дип атала. Аның авторы Гасим Лотфей. Мәшкәрәдә мәшкәрә укулары үтте. Шул турыда репортаж да әзерләнде журналыбызда. Бер сүз белән бер видеода әйтеп бетерерлек түгел. Материаллар бик күп, һәрберсе бик кызыклы. Сезгә укырга киңәш итәм. Безнең Мирас журналының август саны.